2019 yılının 24 martında Oğul İhatası Müzeyi üzünün işiklerini açtı. Yartı gasırlık düzülgen müzeyde Prezident grantı hesabına zamança cihazlandırı işleri öttü. Kapka kuymalar düzüldü. Tuğan Yakını Yürenü Müzeyi, Oğul İhatası, Oğul Mağarifi Tarihı Müzeyi Rus Şugan Mektebi teritorisinde ornaşkanlar. Müzeyleri jetekçisi Firdevs Ferhiddinov sözü boyunca, tilegen her kim kelip müzeyler bilen tanışarga mümkün. Territoriyadagi iki muzey Prezident grantlari hesabına 19 hem 21 yıllarda düzüldü. Matbuat üzerine bir zor rahmetim var. Çünkü iki proyektna da işlegen vakitte, realizavat etken vakitte bizning informatsion sponsorlar olup именно Müslüm televizyonisi, Oğulutlar hem Selskiy Agni gazetalari turdu. Туган якны өйрәнү музейында булган иң кыйммәтле хатирәле бүләк белән дә танышып киттек. Ул да булса Советлар Союзы герое Петр Днепровның әтисе Алексей Паганкинның Георгий крестлары медале. Әлеге хәрби бүләк белән Кызыл армияче Япон сугышында күрсәткән батырлыгы өчен бүләкләнгән. Күптән түгел Оğul İhatасы музейында сәгатьләр күргәзмәсе ясалган. Стендта 80-гә якын кул, дивар, каңгырау башлы өстәл сәгатьләренә урын табылган. Oğul халкы хәтта 50 еллык экземплярлар да алып килгән. Bu saatga benim uğramışa kim degende 50 yıl. Kim degende 50 yıl. Рус Шуган мәктәбендә төрле юлларда балаларга белем биргән укытучыларның материаллары да җыелып бара. Методик ярдәмлекләр, төрле җыентыклар, сыйныф журналлары, физика кабинеты өчен укыту җиһазлары барысы да Оğul Мәгарифе тарихы музеенда сакланган. Районыбыз музейлары халыкны рухи һәм матди яктан баету максатыннан эшли. Тарихын өйрәнергә һәм искә алырга теләүчеләр өчен Рус Шуган авылы музейларының ишекләре һәрвакыт ачык. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе.